Ағыла бір мұң вақытларына кеше, бұлытларға шәшірәп қабат түші. Жетіз бармақларының күші барда, сіз болғанда татар мұңы яшәр, деп яза шағир гармон ұсталары турында. Язмыш сәхифәсенең бүгінгі шығарылышында сүз хөрмәтле дуслар Яшел-Үзән районында яшәүче гармоннар ясау ustaсы, балта ustaсы Әхтәм абый хакында барачак. Әхтәм абый бик уңган кеше булу сәбәпле нинди эшкә генә тотынса да, нәрсәгә тотынса да, укасын чиккән кебек куеп куйган итеп, менә дигән итеп ясап куя. Һәм моннан тышта ул шактый гыйбрәтле һәм кызыклы язмыш узган кеше. Әлеге кызыклы гыйбрәтле язмыш иясенең гаиләсендә кунакта безнең хәбәрчебез Гадел Галләметдинов булып кайтты. Аллаһы Тәгалә кешеләрне төрлечә яраткан. Кемдер гомере буе эш дип акча җыеп, якты киләчәк карьера артыннан куа. Кемдер исә тормыштан аздан да канәгать булып, кешеләргә хезмәт итүдән, аларга шатлык өләшүдән тәм табып яшәүне якын күрә. Яшел-Үзән шәһәрендә гомер итүче Әхтәм абый нәкъ менә шундыйлардан. Тугач та гармон җене кагылган диләр аның турында. Ул үз-үзен белә башлаганнан бирле гармон уйный. Иң тәүге гармонын нәни Әхтәмгә әтисенең сеңлесе Фәридә апасы алып бирә. Фронттан кайткан немец гармоны. Әхтәмнең иң зур хыялы әнә шулай тормышка аша. Ул инде мәктәпкә укырга кергәндә оста гармончы була. Әле сугыш башланмаган иде. Әти уйныйдыр иде. Әтине оптыратадыр, гармон алып бир дип. Акчасы булмагандыр инде. Шул ки сугыш башланды, китеп барды. Сугыш буенча мен һәр гармон булмады инде минем. Аннары соң кешеләр уйнап йөри башлаган, шартаны ярып йөрим инде. Таңнап, урам төне буена ортыларынан йөрим. Шуны сабыр 47 елларда әтинең сеңлесе Офанды, бирдә торалар инде, ауга гармон алган сатып. Русский стройны. Гармон белән өйрәндек инде без. Гармончы егет гел игътибар үзәгендә. Бер генә сабан туе, бер генә аулак кич утырмалар аннан башка узмый. Күпме кызлар йөрәген яндыргандыр инде ул. Хәтта булачак тормыш иптәше Винария белән дә аны гармон таныштыра. Беренче күрүем шунда булды. Элекеге иске базар янында бик матур итеп гармон уйнап тора. Кызык кына булып чыкты. Анда элекеге турамда җырлап йөришим, монда шәһәрдә дә. Тегеләре җырлый, бусы гармон уйный. Мин озак карап тордым инде дә мәйтәм. Бу чибәр генә җегет инде мәйтәм. Миңа бу ир булса җырар идем. Шул вакытта угынды күргән идем. Һаман да эзләдем, шуны ул мине белмидер, күргәне дә юк иде. Менә безгә үзбашларга килгәч кенә күрде дәнде. Шуннан сөйләшеп киттек тә, озак йөрмәдек. 58-дә танышкан идек, 59-да өйләнештек, 60-та монда килдек. Менә шул 60-нчы елдан бирле монда торабыз инде.